Рәхмәт, әнкәй. Мине бар иткәнсең, иманлы бул балам дигәнсең. Фәрештәләр ташламавын теләп, тупылдатып кат-кат сөйгәнсең. Теләкләрең, әнкәй, терәк булды. Үткәрмәде бәлә казаны. Күңелемә күктән иңеп торды фәрештәнең изге авазы. Күктән ингән шушы авазларда мин таныдым әнкәмә тавышын. Бакыйлыктан торып леккечә кайгыртасың улың язмышын. Иман белән яшәгәннәр белә, кыдрәтләре аның киң икән. Мин фәрештә хәстәрендә һаман ул фәрештә, әнкәй, син икән. Туарына бер көн кала, карындагы нарасы Аллаһы Тәгаләдән булай дип сораган имеш. Дөньяга ни өчен барганымны белмим, мин ни эшләргә тиеш? Аллаһы Тәгалә әйткән: мин сиңа фәрештә бүләк итәм. Ул һәр вакыт синең белән бергә булыр, барысын да аңлатыр. Мин бит аның телен белмим, ничек аңлармын соң? Фәрештә сине үз телендә сөйләшергә өйрәтер, барлык афәтләрдән дә саклар ул сине. Кайчан һәм нинди юл белән мин синең янга кабат кайта алам? Бу турыда да фәрештәң әйтер. Минем ул фәрештәмнең исеме ничек соң? Исемнәре күп аның. Әмма син аны әни дип йөртәчәксең. Палатада икәү. Ана белән бала. Дөресрәге, бала белән ана. Бала үлем кулында. Ана уяу. Ул инде берничә көн керфек тә какмый газиз баласы җан кисәге бәгыр ите янында бөкрәеп утыра. Шунда ул уеп, ширем итеп ала. Ашарына да түшәк янына гына китерәләр. Ул үлем белән көрәшеп ятучы, төрле шешәләргә, трубкаларга чорналып беткән сабыеннан аерылырга куркып, шулай утыра. Аерылса, баласы үләр кебек тоела аңа. Палатада икәү. Кайчакта өчәү, дүртәү булалар. Борчулы йөзләрен авыз япмаларына яшереп, бер-бер атлы табиблар, табибәләр киреп чыга. Шәфкать туташлар йөгерешә, алар нишләргә кирәген беләләр, үз хезмәтләрен төгәл башкаралар. Тик түшәктәге бала гына һаман күзләрен ачмый, аңына килә алмый. Юлда машина бәргәч, зиһенен хушын томалап куйган җан тетрәүләреннән котыла алмый ул. Югыйсә, җәрәхәтләре дә күп түгел, сынган буыннары да төзәлерлек. Табибларның йөзе көннән-көн караңгылана бара. Шушы 3нче тәүлектә дә хушына килмәсә, күзләрен ачмаса, яшигенә башлаган бу җан кисәгенең якты көн белән дөнья белән сабулашуы да ихтимал. Күпне күргән күзләр үзара шул хакта сөйләшәләр. Ана кеше ул күзләрне, ул карашларны күрми, әмма тоя. Сабыйына афат якынлашуын сизенә. Сер бирми, хәлсез гәүдә читендә яткан җансыз нәни кулларын учларына кысып, тик утыра. Язмыш кулыннан чыгып, тәкъдир ихтыярында калган мәле шул аның. Шушы араны өмет бәйләп тора. Ләкин бу өмет шул кадәр аз, шул кадәр зәгыйф, көчсез. Ул теләсә кайсы вакытта юкка чыгарга, җимерелергә, сүнәргә мөмкин. 3нче тәүлек төгәлләнеп килгәндә, палатага ап-ак халатлы, өлкән яшьтәге фәрештә кебек җиңел, җил-җил атлап та түгел, салмак кына йөзеп йөрүче бер апа килеп керде. Әбекәй дип тә әйтергә була инде. Ак халат бераз яшәрдә бит ул. Бу апада авыр исле, авыр сулышлы хастаханә бүлмәсенә ниндидер яктылык, җиңеллек, хәтта өмет алып кергән кебек булды. Ул дәшми-нитми генә
тәрәзә төпләрен, ишек яңакларын, өстәл өсләрен сөрткәләде дә, ишек төбендә калган чиләгенә солы чүпрәген сыга-сыга идән юарга кереште. Ә үзенең күзләре авыру яткан түшәктә. Үрелә дә карый, үрелә дә карый. Нидер әйтмәкче булып, авызында ача. Ләкин дәшми кала. Йокымсырап басылып утырган анадан кыенсына. Менә ул эшен бетереп, чыгып китмәкче булды. Чиләк чүпрәкләрен тотып, ишек катына килеп басты. Бераз уйланып торганнан соң, әйберләрен куеп, кабат түргә, авыру бала белән бәхетсез ана янына атлады. Син, кызым, сөйләш аның белән. Былай җәфаланып бетеренеп утырма, сөйләш. Нәрсә? Сөйләшергә? Ничек сөйләшим инде? Ул бит аңында түгел. Сөйләш, барыбер сөйләш. Бер туктамый сөйләш. Бер минутка да сүзеңнән, тавышыңнан үзмә. Аңындамы түгелме, анысын син дә, мин дә белмибез. Врачлар да белми. Син бит аның газиз анасы, сөйләш. Ул синен сүз көтеп ятадыр бәлки. Ишетми ул. Йоклый да йоклый, йоклый да йоклый, балакаем. Берни дә эшли алмыйм. Врачлар да өметләндермиләр. Ана кеше мышык килеп яларга җыена башлады. Барыбер сөйләш. Үзмә син аны яшәү гамәннән. Синең сүзең аны бу якты дөнья белән тоташтырып торучы бердән бер юл булар. Сөйләш. Үзе ишетмәсә, Ходай Тәгалә ишетер. Ул арадашчы булыр. Сөйләш. Хәзер үк сөйләш, туктамыйча сөйләш. Аузу биллахи минеш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я Ходаем, Аллакаем, барсың, берсің, хаксың, сал сәнә ярдәмеңне. Авыр диләр, тормыш катлау диләр. Алда сынау көтә сине, көрәш диләр. Мин ышанам, мин инанам, сиңа Ходай. Синнән куәт, синнән ярдәм сорыйм, Ходай. Я Ходаем, салчы ярдәмеңне. Я Ходаем, бирче миңа көч. Я Ходаем, салчы ярдәмеңне. Я Ходаем, бирче миңа көч. Я Ходаем, салчы ярдәмеңне. Я Ходаем, бирче миңа көч. Тырышырмын яным, тәнем белән. Бәхет җиңел килми, ансың белән. Таянычым, йортым, халкым, туган җирем. Ташламагыз, сездән сорыйм, иң зур ярдәм. Я Ходаем, салчы ярдәмеңне. Я Ходаем, бирче миңа көч. Я Ходаем, салчы
нәрсә сөйләшимсең? Нәрсә хакында булса да сөйләш, тик кенә торма. Күңелең нәрсә әйтергә теләй, шуны әйт, шуны сөйлә. Ул сине тоярга тиеш. Она ниһаять терелеп уянып киткәндәй булды. Аңлады. Аңладым, апа. Аңладым. Барысын да аңладым. Сөйләшәм, хәзер үк сөйләшә башлыйм. Рәхмәт сиңа, апа җаным. Сөйләшмимме соң? Әле ничек кенә сөйләшәм? Бу врачларны әйтер идем. Баланы шулай яткыралар димени. Җыештыручы кыяфәтендә кергән фәрештә үзенең ак, юка куллары белән авыру баланы уң ягына иләндереп салды. Тезләрен алдына җыйды, кулларын парлап, күкрәк турысына куйды. Үзе һаман сөйләнде. Шуны да белмиләр бит. Авыру бала терелсен өчен аны ана карынында яткан рәвешендә калдырырга кирәк. Шуннан соң бала кабат туган кебек була. Якты дөньяга күзен ача, терелә. Син дә карабрак тор, яме? Шушылайрак ятсын. Җыештыручы әби тавыш-тынсыз гына чыгып китте. Ана кеше урындыгын тартып түшәккә якынрак килеп утырды. Сабыйның мамы кебек йомшак, җансыз кулларын учына алып, бераз сыйпап, иркәләп, назлап торды. Аннары шул җансыз, сонсыз куллар белән сөйләшкән кебек кенә сүз башлады. Беләсеңме, балам? Тоясыңмы? Мин бит синең әниең. Менә 3 көн инде яныңда күзләрен ачылганны көтеп утырам. Юк, миңа кыен түгел. Арымадым да. Арыгансыңдыр, бар ят, ял ит дисеңме? Бер тамчы да арымадым. Үз баласы янында ана кеше арый димени? Ә син минем газиз улым, бердән берем. Син бит минем өчен барысы да, бала да, ирем дә, туганнарым да. Синнән башка бер кемем дә юк минем. Әтиең бар иде, ул безне ташлап китеп барды. Кая киткәнен дә әйтмәде. Ул булса, ялгызыңны гына шул кадәр ерак җиргә футбол карарга җибәрер идемени? Юк, җибәрмәс иде. Әйбәт иде бит ул. Яшәвендә әйбәт яшәдек. Бала чүпрәкләреннән, бала тавышыннан куркып китте. Соңыннан үкенгәндер дә соң. Без синең белән икәүдә начар яшәмәдек, шулаймы? Әйбәт яшәдек. Ятим үссең дә, ятимлекнең ни икәнен белми үстең. Әни урынына да, әти урынына да үсем булдым. Шуңа да син миңа кайчакта әттә дип, кайчакта әннә дип дәшәйдең. Көлгән булайдың. Кызык тоелгандыр шул. Бер үк кеше әни дә, әти дә булгач. Әмин йөзем белән елмайсам да, күңелем белән сулкылдап елайдым. Күңелем белән генә түгел, күзләрем белән дә елаган чакларым күп булды. Ничек кенә сиңа сиздермәскә тырышсам да, барыбер сизәйдең. Кем мәгънә итте дип сорыйдың. Мин аны үзем мәгънә итәм дигән булайдың. Үзеңә дә элеккәләде. Анысы өчен ачышлыклама, балам. Ана кешедән баласына төшем төшә инде, нишлисең? Ана кеше яратып кына суга ул, үз итеп кенә. Авыртсын дип түгел. Бер сукканым өчен әле дә үкенеп бетә алмыйм. Гомер буе ишемнән әрнеп, үз-үземне битәрләп яшим. Эшемнән бик арып кайттым ул көнне. Эштә бер юнсыз ир бәйләнеп интектерде җитмәсә. Бер кулы белән беләкләремнән кайырып тотып, икенче кулының дымлы учларын бугазыма китереп терәде дә, «Бәхетле итимме?» диде. Мин чак-чактан алып, «Мин болай да бәхетле, җибәр мине» дип шәбәләндем. Теге тагын да ныграк буарга кереште. «Килерсең бер, яланарсың, стенага үрләгән чакларың булыр, ләкин мин булмам, яхшылык белән килешик» дип теленә салына үзе. Бер көнне дә күрәсе килмичә кайттым.
Иремне сүктем, үземне битерләдем. Әнием дип каршыма йөгереп килгән балама сугып җибәрдем. Син дә җан үртәп торасың. Ала күз алдымнан дип кычкырдым. Син елый башладың. Мин юатмадым. Хәзер шул чагымдагы юләрлегем өчен кыен санап йөрим. Юләр диме инде. Балаларга ишетергә ярамаган нәрсәләр хакында сөйләп утырамаса. Ачуланма, балакаем. Сансызлыгым өчен, сабырсызлыгым өчен ачуланма. Ачуланмыйсың бит. Мин дә ачуланмыйм. Әйтмин итмей чыгып киткәнең өчен ачуланмыйм. Ачуланып нишлим? Анары зур бит инде син. Укырга бара торган елың быел. Сиңа ничек тә исән калырга кирәк. Терелергә кирәк, балам. Укырга бармый калырга ярамый. Кешекеләр шул кадәр әзерләнеп, хәрефләр ятлап, санарга өйрәнеп юкка гына кичләр буе утырдыкмы ни без? Барабыз. Укырга да барабыз. Мәктәпне дә тамамлыйбыз. Әллә нинди мактаулы эшләргә эшлибез әле без синең белән. Аллаһ буйырса, буйырыр. Моңа кадәр мәрхәмәтеннән, изгилегеннән ташламады. Моннан соң да калтырмас. Turmuş bulgaç jiller isini kalmaz. Dik çıkmasın davul yürüme. Yazmış bu dibi kölenip kalma. Ağır bulsa da düz sindirme. Para barsan eğer Uşqa ötmez belki durmuşum İnek güne para çıksa Tımalasa kutnin yüzleri Ümitlenip yanıp birgen şakıda Kanatlarım sınsan işlerini Öter yıllar kutlu sulara
bulsa күңел түрмеде Кайгы хәсрәтләрне җиңеп була Син онытма шуның турында Үтәр еллар күпме сулар ағар Янып торсын һәр чак йолдызы Шул йолдызга карап барсаң әгәр Бушка үтмәс бәлки тормышың Үтәр еллар күпме сулар ағар Янып торсын һәр чак йолдызы Шул йолдызга карап барсаң әгәр Бушка үтмәс бәлки тормышың Шул йолдызга карап барсаң әгәр Бушка үтмәс бәлки тормышың Она кеше сөйләде дә сөйләде. Баласының зәгыйф, ябык кулларына карап бөтен җан җылысын түкте, күңелен бушатты. Ул арада бер төркем табиб килеп керде. Алар анага карамыйча гына, хәтта игътибар да итмичә, авыру малайның пульсын, температурасын тикшерде. Баш очындагы пыяла савытларны рәтләштереп, трубкалар буенча аккан алсу сыйыклыкны тикшерделәр. Бер вакыт синең суга батуың хакында кайтып әйттеләр. Йөрәгем өзелеп төшә язды. Кара ярга йөгереп барып җиткәндә, сине ярга чыгарып салганнар. Ишеңдәге суны чыгарганнар иде инде. Мин хәлеңне дә сорашып тормастан сиңа барып ябрылдым. Шашардай булып, ачыргаланып, йылы-йылы суккалый башладым. Ә үзем бер туктаусыз тиргим имеш. Нишлисең син, бала актыгы? Нишләтәсең мине? Үтерәсең бит, тере килеш гүргә кертәсең бит дим. Аннары тагын сугам, тагын тиргим. Үлсәң, нитсәң, өйгә кайтып йөрмә, ишетсен колагың димен. Ә син хәлсез керфекләреңне шак-шак кына күтәреп, күзләреңне тутырып, яратып, сөеп карадың да. Әнкәй, үлгәч кайтып буламыни дидең. Шул чактагы сабырсызлыгым һәм тилилегем өчен хәзер уялам. Бөтен кеше алдында суккалап ташладым бит. Ана дигән инде мине. Ә берсендә балалар бакчасыннан кайткач көзгө алдына килдең дә, чәчләремне тараган да итеп, әнкәй, мин Гөлназга өйләнәм дидең. Кычкырып көлдем, ә син һаман үз сүзләндең. Гөлназ миңа кияүгә чыгарга булды. Иртәгә өйләнешәбез дип үҗәтләдең. Бу юлы көлмәдем. Шкафтан ак күлмәгемне барып алдым да үтүкләргә керештем. Ә икенче көнне син бу хакта оныткан идең инде. Килер бер көн. Син тагын кайтып әйтерсең, мин бу юлы көлмәм. Шундук ак күлмәк әзерләргә керешермен. Ярый улым, мин риза. Бәхетле булыгыз диярмен. Эй, бала, барысы да алда бит әле безнең. Терел генә, уян гына. Ничек бәхетле булырга белер идек әле. Исәнлек, саулык кына кирәк. Төннәрен минем бик еш башым авырта. Син уянып яныма килә идең дә, башыма чорналган юеш сөлгене сыйпый. Үлмә, әнием, үлмә. Үлсәң мин нишләрмен дип ялвара идең. Башым бик авырта бит дисәм, син дә минеке дә авырта дигән булып, башыңны юеш чүпрәккә урап, минем янәшәмә менеп ята идең. Их, ярдәм итә торган булса, мин дә синең яныңа менеп ятар идем дә. Аңламаслар шул. Аннары
Мин дә ятсам, кем синең өчен кайгырыр, кем борчылыр, кем яныңда синең уянганыңны көтеп утырыр? Әткәңме? Әткәң ерак шул. Ул безнең кайда икәнне дә, нинди бәләгә тураганны да белмидер. Шул вакыт ананың борчудан, йокысызлыктан арыган кирфекләре калтыранып куйдылар. Күз карашлары нидер сизенеп, баласының ак, нәзик кулларыннан аерылып, үскә таба менә башладылар. Менә алар, ак җәймәдән кытылып, баланың күгәреп, кара янып беткән йөзенә тап булдылар. Аннары аның дөньяга тутырып карап яткан хушлы, зиһенле, ачык күзләренә уылып төшеп киттеләр. Улым, уянып терелеп яткан бала берни булмагандай калкынып куйды да, әнисенә мөлдереме карап, "Әткәй кайда минем?" дип сорады. Идем ул вакыт, утыртылар йортта алмагач. Улым үсте, алмагачым үсте, минем тәрбиямне саклагач. Үстердем мин сине улымнан, назлап сөеп алмадай күреп. Сиңа теләккәем, булсын бәхеткәең, тым түгәрәк алмалар кебек. Әле бик күп еллар алмагач, бирсен иде безгә алмасын. Алмам дип көнне үстергән әниемне хәсрәтләндерергә язмасын. Елларыбыз алмалы булсын, җимешләрен бергә җыярбыз. Җимешләрен әни бергә җыярбыз да, шатлыкларын бергә тоярбыз. Җимешләрен улым бергә җыярбыз да, шатлыкларын бергә тоярбыз. Яфраклары коплы җилләрдән, алмалар җилгә игелә. Минем әним кебек, ул да микән әле, җимешләре өчен көенә. Минем әним кебек, ул да микән әле, җимешләре өчен көенә. Үстердем мин сине улымнан, назлап сөеп алмадай күреп. Сиңа теләккәем, булсын бәхеткәең, тым түгәрәк алмалар кебек. Әле бик күп еллар алмагач, бирсен иде безгә алмасын. Алмам дип көнне үстергән әниемне хәсрәтләндерергә язмасын. Елларыбыз алмалы булсын, җимешләрен бергә җыярбыз. Җимешләрен әни бергә җыярбыз да, шатлыкларын бергә тоярбыз. Җимешләрен улым бергә җыярбыз да, шатлыкларын бергә тоярбыз.
тамырлары ныклы булса да. Алмагачын бөгле алмам дип, тамырлары кебек ныклы егет бул дип, алмагачтай үзләм балам дип. Тамырлары кебек ныклы егет бул дип, алмагачтай үзләм балам дип. Үстердем мин сине улымнан, назлап сөйіп алмадай күреп. Сиңа теләкәем, булсын бәхеткәең, төм түгәрәк алмалар кебек. Әле бик күп елмагач, бирсен иде безгә алмасын. Алмам дип көнне үстергән минемне, хәсрәтләндерергә язмасын. Елларың саумалы булсын, җимешләрен бергә җыярбыз. Җимешләрен әни бергә җыярбыз да, шатлыкларын бергә тоярбыз. Җимешләрен әле бергә җыярбыз да, шатлыкларын бергә тоярбыз. Шатлыкларын бергә тоярбыз. Әнисенең итәгенә тотынып бала килә. Йылый, көлә, ава түнә. Кайчагында китсә дә ул егылып тора кабат. Ана аңар очар канат. Уйлыйм да мин сабый чагыбызны һаман әнкәебезгә калам хәйран. Бер итәккә җыеп алтыбызны бара алган һәм биектә кала алган. Без бик кырыс заманда яшибез. Иктисади тотырыксызлык, эшсезлек күп кенә гаиләләрнең тормышын астын өскә китерде. Бигрәк тә балалар гаепсездән гаепле булып, ата-аналары тарафыннан төрле кимсетүләргә дучар була. Менә шундый шартларда балалар һәм ата-аналар арасында рухи якынлыкны, мәхәббәтне ничек сакларга? Бәлки, гади генә киңәшләр кайбер кешеләргә үз балалары белән мөнәсәбәтләрен җайга салырга, рухи якынаюга ярдәм итәр. Ата-аналарның яшәү рәвеше, үз-үзләрен тәртипле тотуы баланың тормыш турында күз салуларына, рухи халәтенә зур йогынты ясый. Шуңа күрә, иң беренче чиратта өйдә балага уңайлы шартлар тудырырга, борчу һәм шатлыклы вакытларында аның белән бергә булырга кирәк. Гаиләдә өлкәннәр арасындагы мөнәсәбәтләрнең эчкерсез булуы, ир белән хатынның бер-берсен ихтирам итеп яшәве дә баланың сәламәтлегенә уңай тәэсир итә. Ата-ана үз баласын бернинди шартлар куймыйча яратырга тиеш. Тышкы кыяфәте, сәләте, уңай һәм тискәре сыйфатлары, үз-үзен тотышы баланы яратуга киртә булырга тиеш түгел. Ләкин бу һич тә аны сукыр мәхәббәт белән яратуны аңлатмый. Билгеле, аның кайбер начар гадәтләре өлкәннәрне сагайтырга тиеш. Бу вакытта аңа шул гадәтләрдән арынырга ярдәм итү мөһим. Бала белән аралашканда күзләр ярдәмендә аңлашу бик әһәмиятле. Сөйләшкәндә елмаю, ягымлы караш белән күзләренә карау аның хисси ихтыяҗларын канәгатьләндерү өчен бик кирәк. Сөйләшкәндә читкә борылып, әңгәмәдәшең йөзенә карамаган кеше белән аралашуның никадәр кыен булуын һәркем беләдер. Ярату хисен сабыйга кул белән йомшак кына кагылып белдерүдән дә гадирәк ысул юк шикелле. Ләкин шуңа карамастан, ата-аналарның күбесе үз балаларына киенергә, юынырга, машинага утырырга ярдәм иткәндә генә кагалалар. Бер нинди сәбәпсез
Булай гына үз баласын назлап сөйгән әти-әниләр сирәгрәк. Монда үбү, кочаклау турында сүз бармый. Кой чакта баланы җитәкләү, иңнәренә җиңелчә генә кагылу, башыннан сыйпау, шаярып этешү һәм башка эшләр дә ярату хисен белдерү өчен җитә кала. Өлкәннәрнең балага яратып каравы һәм иркәләве көн саен кирәк. Бу хәрәкәтләр бик табигый булырга һәм балага уңай тәэсир итәргә тиеш. Ләкин шаманы белмичә, мондый хәрәкәтләрне бик еш ясаудан сакланырга кирәк. Тикшеренүләр шуны күрсәтә. 1 яшькә кадәр кызларны малайларга караганда 5 тапкыр күбрәк иркәләп сөяләр. Ләкин кичкенә вакытта малайларда наз, ягымлы караш, дусларча кагылып алуга бик мохтаҗ икән. Үсә төшкәч тә физик контактка ихтыяҗ саклана. Чөнки үсмер малайның үз көчен һәм җитезлеген, кыюлыгын өлкәннәргә һәм яшьтәшләренә күрсәтү теләге арта. Бу чорда ул әтисе белән күбрәк аралашырга, спорт белән шөгыльләнергә тиеш. Малайлар һәм кызлар үскән саен аларны иркәләү, баштан сыйпау, аркасыннан сөю, кышу, физик хәрәкәтләргә ихтыяҗ әкренләп кими. Ләкин хисси киеренкелек стресс вакытында, авырганда аларны юатырга кирәк. Мондый көннәрдә алар өлкәннәрнең игътибарына һәм физик контактка аеруча мохтаҗ була. Ата-аналарның үз проблемалары, мәшәкатьләре күп булса да, игътибарны башка нәрсәгә юнәлтмичә, бала белән һәр вакыт икәүдән-икәү генә калып аралашу, кирәк чакта аны юату, иркәләү әһәмиятле. Бу минутларда бала хәзер әнием, әтием минем белән һәм бары минем белән генә. Мин әнием, әтием өчен иң кадерле һәм якын кеше дип әйтерлек булсын. Гаиләдә берничә бала булганда мондый аралашулар аеруча кирәк. Йомгаклап, ата-аналарга шуны әйтәсем килә. Балагызны яратыгыз. Оның күзләренә наз белән карагыз, кояш яктысыдай иркәләп сөегез. Шул вакытта сез картайгач та үз балаларыгыз өчен иң кадерле, иң якын кешеләр булып калырсыз. Şikke bolam etdiyeni dağasından
Айпылма шиткә бала. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Ана сүзе исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда материаллар Сөембикә, Толпар, Ихлас Шәриф журналларыннан алынды. Галимҗан Гыйльманов хикәясе һәм Фәнис Яруллин, Марат Кәримов шигырьләре кулланылды. Ә музыкаль яктан Вероника Еремина башкаруындагы «Я Ходаем» исемле җыр, Равил Галиев башкаруындагы «Өметеңне үзмә», Флорида Исмагилова һәм Әмир Хабибуллин башкаруындагы «Улым» исемле җыр һәм дә Зөлфия Шакирова башкаруындагы «Балаларга теләк» исемле җырлар бизәде.